Бу Фәридә, без Казан Килмәне тыюлыгында урнашкан Татарстанның табигаты тарихы музейында. Күреп карыйсың киләме? Әйдә, киттек. Музейга көрү белән безне төрле минераллар, асыл ташлар тупланган зал каршы ала. Монда кергәч, иң элек күз зур яшел вазага төшә. Ул берәр асыл таштан ясалган микән? Берәрсеннән сорыйм әле. Исәнме, Фәридә? Исәнмесез. Бу вазаны нәрсәдән ясаганнар? Бу ваза малахит дигән асыл таштан ясалган. Бу ташны гомерендә бер күргән кеше башка бүтән асыл ташлар белән бутамыячак. Чөнки аның рәсеме үзенә бер күрә үзенчәлекле. Менә сиңа Малахитова шкатулка дигән әсәр укыганым бар минем. Димәк, әкияттәге татмашыкта малахиттан ясалган. Әйе, бу асыл таш үзе каты булмаса да, аны шомартып, төрле зәркән ювелир эшләнмәләре, тартмачыклар, шәмдәлләр ясыйлар. Бик матур килеп чыга. Малахит бизәп торучы таш һәм сәламәтлек китерүче амулет буларак борынгы Мисыр, Греция, Римда билгеле булган. Баштарак аны безнең Урал буенда тапкан булсалар, хәзер малахитны Африка илләреннән кайтаралар. Аның рәсеменә игътибар итегез. Малахит яшькелт төстән куе яшел, аннары карага күчкән төрле зурлыктагы түгәрәкләр, эллипслар дулкыннардан тора. Бик матур. Әйе, меңләгән еллар малахитны минераль буяу җитештергәндә кулланганнар. Аның белән хәтта күздә буяганнар. Әйбәт булды бу. Әни күз буярга рөхсәт итми миңа, бүген өйгә бизәнеп кайтам әле. Музейда малахит белән буядым диярмен. Дуслар, табигатьнең әле без белмәгән серләрен бергәләп өйрәник. Сабантуй журналын укыгыз. Күрешербез!